Исәнмесез, бүген мин Нәҗип Нәкаштак кунакта, һәм бүген ул миңа пыялада язу серләрен өйрәтәчәк. Гади генә язу түгел, гарәби язу серләре булачак бу. Электән килгән безнең традиция буларак 19 гасыр башында пиялага шамаилләр язганнар һәм кешеләрендә исемнәрен пиялага матур итеп тиешле бер композиция белән язарга була. Пиялада ясау өчен башта кәгазьдә эскиз ясарга кирәк. Эскиз менә шундый маркер белән языла, очы кыек киселгән яссы маркер. Эскизне без кәгазьдән күчерәбез. Мәсәлән, менә Сәйидәнең исеме. Менә уңнан солга язабыз. С хәрефе, И һәм Д. Ддән соң гадәттә гарәп язуында кушылмый, ләкин безнең татарда ул элек-электән күп кулланылган исем булгач, хәрефе менә ддән соң менә булай куелган. Ләкин татарда менә булай тизлек өчендә менә шулай кушып та җибәрәләр. Барбер әнә аңлаткан. Менә шулай итеп, шундый үзенчәлек безнең татар язуында. Менә шушы әне кушып җибәрәбез, менә шулай итеп. Менә өчле бер сызык, менә бу ән белдерә. Һәм и астында 2 нокта, безнең квадратик рәвешендә, һәм ул гарәпчәдә 2 тапкыр кабатланып әйтелә, тәшдид белән. Менә бу тәшдид билгесе кабатланып, сәидә. Менә. Һәм менә бу аннан соң хәрефен килгән аңлата. Әйләндереп куябыз. Менә. Пияланы шуның өстенә куябыз. Төрле яктан да тигезләр калдырабыз. Астан да, өстән дә, уңдан да, сулдан да. Һәм менә ул безнең шулай серле каләм савыты, каләмдан диләр аны. Русча исеме ничек була әле? Пенал, шулай бит инде. Менә ничек ачырга? Белмәгән кеше аны ача алмый. Ничек итеп ачарга икән? Булай тартып кара, булай юк ачылмый. Ләкин аның бер сире бар, секреты бар. Менә анда басасың. Һәм менә булай ачыла. Күрәсезме? Һәм менә безнең каләмнәр шушында кашып яталар. Бикләнеп яталар. Каләмне алабыз, нечкә маркер алабыз, ярты миллиметр нечкәлеге. Һәм менә бу безнең Сәйидә дигән сүзнең контурын, кырыйларын язып чыгабыз. Менә Сәйидә үзең язып кара әле, булып чыгам икән. Менә бөтенесен дә сызып чык. Ашыкмыйча гына. Бер бармагы белән басып торырга мөмкин. Менә Садык, хәзер нәрсә эшлибез? Менә карыйга да ничек сыздың икәнсең? Яхшы ук сызгансың. Бу беренче күнегүләрек синең әзме күп мусталыгың сизелә. Менә карыйбыз. Контурлар әйбәт сызылган. Хәзер фонны буярга кирәк. Менә без аны әйләндереп карасак, дөрес итеп укып була инде. Сәидә. Күрәсезме? Ләкин без менә шушы кир ягыннан буйбыз. Менә пияланы кәгазь өстеннән алып куябыз, яктыртыла торган өстәл өстенә. Менә анда яктылык нәтиҗәсендә бөтенесе ап-ачык күренә. Буяганда кырыйга чыкмасын өчен бу бик җайлы ысул. Менә алабыз акрил буяу. Менә бу тюбиклы акрил буяу. Ул су нигезендә эшләнә. Аны су калкышып җибетергә дә, ләкин без куй итеп алабыз аны. Пияла үтә күренмәле булырга тиеш түгел, капланырга тиеш. Һәм менә без аны бер кадәр буяуны сытып чыгарабыз. Һәм нечкә генә бедеши кист алабыз. Тиен механнан эшләнгән кист, пумала, татарча әйткәндә, һәм буй башлыйбыз. Менә контурдан башлыйбыз. Менә контурга якын китереп, буйсыз, нәкерен генә буйсыз. Менә шулай итеп буяла. Хәзер мин bu balаны senin uzun kuluğuna verem Seyide.
hem sen tırışa harfinin içine girmeske tırışıp fonunu bu yapışıgasın. Harf üte görünmeli bulup kala, ap-aşık bulup kala. Buna hatta buna bulaydır iştegisinde buyam. Buna buyup karağızar. Buna bu yaktan bu yav tigiz tügül kibik tuyula. Lakin eğlendirip karasan bu yav şul kadar tip tigiz bulup düşaňa. Piyalada şunday yaxşı effekt yasala. Mene bu Arap yazığı bilen yazılgan isimler bek matur şagalar piyalalarda. Hem şu şahsının bir bilgisi bulup tura. Bu bilgini ikinci türlü toğra deyip tatılar. Eğer de tege uzunçelikli bir matur kompozisiya bilen işlense, indi toğra bula. Hem bunu şu şahısların üzerine böyle yeterli mümkün. Bunda toğralar kullanılgan. Bu benim Tatarın büyük şahıslarına bağışlanan seriye, mesela Tukay. Tukay deyip onun tuğrası yasalgan. Hem Kırı'da Arap yazığı bilen Tukay'ın Allah-u Teala'nın tilge algan, Kur'an'ı dagi ayetlerini tilge algan, yazgan şiir yol isimleri. Hem onun vasiyetim degen şiirinden bir üzük. Kur ne resme tulgan iman birle Kur'an sadırama. Tatar arnamitleri bilen şulanıp alıngan şuşunday kompozisiya. Mine munda şulay yok. Abdullah Tukay'ın ikinci türlü klasik tiptagi tuğrası. Tik fakat milletke hizmetke mehabbet minde var. Min şamında yem de var. Lezzet de vardır. Dem de var. Mine bizning ataklı ma'rifatçı din işliklisi reformator Şihabettin Merjani'nin tuğrası. Şunday mınık kişli, geometrik kufi stili bile yazılgan Şihabettin Merjani deyip. Hem şu vertikalerde tutup tura ma'rifat, ilim deyip yazılgan kuyaş bilen ay. Seydem tigizgin etip buyadı ana. Harf aşık kaldı. Şu aşık kalgan harf urnuna üstüne koyabız biz yumarlangan folga. Oqa kağızı deyip atıyorlar bizim zamanda. Bunu 19. asır başından okuyunca bizim Tatarlar şuşunday piyalaga folga bilen yasaganlar, folgаны foydalanganlar. Görəsizmi? Koyup varıygalı. Hem eğlendirip koyabız. Görəsizmi? Ol motorgana jemildep tura folga. Aşık bulup. Eğer de biz ramda koysak, endi motor kompozisiya gelip çıktı. Hazır buna şulay etip koyabız. Eňelip şu piyalany koyabız. Ramga onun üstüne koyabız folgany. Onu bastırıp koyabız. Onun bu kartonu bilen. Onun neleri var mı? Lipistoklar var. Hazır Arap yazığı bilen imzamını koyam, yani автограф. J I P noktalarını unutmayıq. Nokta olmasa Arap yazığını okup bulmadık. Dizgine Nakkaş, benim psevdonim, tahallüs, Arapça etkende. Hem familiye,
babamның исеме Исмәгыйль. Babamның исеме минем фамилия булып йөри. Исмәгыйль. Дуслар, карагыз әле нинди минем искиткеч, истәлеккә матур туграм килеп чыкты. Рәхмәт бик зур шундый дәрес өчен. Мин үземә бик күп мәгълүмат алдым. Яхшы Сәйдә. Менә осталыгыңны тагын да камилләштер, тагын да идея ясап кара. Сиңа уңышлар телим. Рәхмәт.